Кичкенәдән үк без Тукай шигырьләре белән үсәбез. Мин кичкенәдән үк Габдулла Тукайның Гали белән Кәҗә шигырен сөйләп үстем инде. Мин үземнең кичкенә чагымны Тукайсыз күз алдыма китерә алмыйм, дөресен әйткәндә. Һәм үзебезнең әдәбиятыбызны, татар әдәбиятын Тукайсыз күз алдыма китереп булмый. Ул безнең горурлыгыбыз, ул безнең Тукай бабайыбыз, ул кыска гына гомер яшәсә дә безгә ниндидер мирас калдырган, байлык калдырган, без аның белән горурлана алабыз. Бүтән дөнья милләтләре белән ярыша алабыз һәм беренче урыннарны алырга дип уйлыйм. Инде мин кайбер кичәләрдә катнашканда, Тукайның туган көннәрендә катнашканда, аның шигырьләрен сөйләп үстем. Мәскәүгә дә барып шигырьләрне сөйләгән идек. Мәскәү татарлары да бик җылы кабул итә Тукай шигырен, Тукай иҗатын һәм без күптән булган иде инде ул хәл. Без Татарстаннан Мәскәүгә барып, шунда чыгышлар ясаган идек. Анда Тукай атналары кебек шикелле ниндидер фестиваль шикеллерәк нәрсәләр узган иде, хәтерләп бетермим. Инде шагыйрь дигән шигырен генә алсак, ул әйтә: "Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас" ди. Инде киләчәктә дә без дә картайбыз, безнең дә балаларыбыз булыр. Картайгач, рухи яктан картаярга язмасын иде дип. Үзебезнең эчке дөньябыз гел яшь булсын, гел балкып торсын дигән сүзләрдер дип уйлыйм минемчә инде, минем фаразым. Шул, әлбәттә, Тукайсыз яшәргә ярамый. Хәзерге тормышта да, киләчәктә дә дип уйлыйм. Шагыйрь шигырен сөйли башлагач, сөйләп китермен шул. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь уты саумы? Күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын. Юк, картайсам да чын карт кеби, утырмамын юк бар теләк тели. Менмәмен Худай кушса мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый үләрбез без үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә.